Ассаламу алейкум. Аллах Тәаләнең рәхмәте белән мөмин мөселманнар өчен төп булган бәйрәмнәрнең, иң мөһим булган бәйрәмнәрнең берсенә якынлашабыз. Ул да булса Корбан бәйрәме. Корбан бәйрәме, Корбан гаете. Аллаһ Субхану Тәаләнең ризалыгына, Аллаһ Тәаләнең рәхмәтенә якынаярга бер мөмкинлек. Корбан сүзе дә үзенә карата шуны ишарәли, ягъни шуны безгә күрсәтә, ягъни якынаю дигәнне аңлата. Корбан бәйрәме Аллаһ Субхану Тәаләнең ризалыгына ирешә вакыт. Аллаһ Тәалә мөмин мөселманнар өчен хәтта шушы көнне бәйрәм итеп билгеләүе дә безнең өчен әлбәттә бер шатлыклы хәбәр. Һәм кайчан буласың бу дигәндә, әлбәттә Аллаһ Субхану Тәалә бу көнне Зөлхиҗҗә аеның 10-нчы көненә билгеләп куйды. Зөлхиҗҗә аеның 10-нчы көненә ирешеп, сау-сәламәт булсак, балиглык яшенә җиткән булсак, көндәлек чыгымнарыбыздан тыш көмеш нисабы хәтле малыбыз булса, бу вакытта безнең өчен корбан чалу тиешле булыр. Һәм шуның белән Аллаһ Субхану Тәаләнең ризалыгына якынаябыз. Зөлхиҗҗә аеның 10-нчы көнендә корбан гаете. Корбан гаетенең намазын укыганнан соң без корбан чалырга барырга мөмкин. Ләкин кемдә кем Зөлхиҗҗә аеның 10-нчы көнендә, бу елны ул 28 июньгә туры килә. 28 июньдә корбан чалырга өлгермәде икән, ул кешеләр өчен 29 һәм 30 июнь көнне дә, ягъни Зөлхиҗҗә аеның 11 һәм 12 көнендә дә корбан чалырга рөхсәт ителә. Ләкин кояш байганчы хәтле бу эшләребезне эшләп бетергә кирәк булыр. Корбанлыкка кайсы хайваннарны чалырга, кайсы хайваннарны корбан итеп китергә ярыйсың дигәндә, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның килгән хәбәрләрдән без беләбез. Куй, сарык, кәҗә, сыер яки дөя кебек пар тояклы хайваннарны корбан чалырга рөхсәт ителә. Ләкин ат кебек хайваннарны, тавык, каз кебек шушы хайваннарны, шушы кошларны корбанга китерү дөрес булып саналмый. Куй, сарык, кәҗә һәр берсе дә бер кеше исеменнән корбан чалынырга рөхсәт ителә. Сыер һәм дөяне 7 кеше исеменнән чалырга рөхсәт ителә. Сарык, куй, кәҗә 1 яшьлек булырга тиеш. Сыер 2 яшендә, инде дөяләр кимендә 5 яшьлек булырга тиеш. 7 кеше корбан чалган вакытта сыер яки дөягә катыштырга ярый. Ләкин шушы кешеләрнең һәр берсе дә корбан чалырга ниятләргә тиеш. Ягъни күңеле белән корбанны чалырга. Арадан бер генә кеше булса да, ит нияте белән генә шушы корбанлыкка кушылса, шушы кешеләрнең берсенең дә өлеше корбаннан саналмас. Шуңа күрә бөтен кеше дә корбанны ниятләргә тиеш. Шулай ук 7 кеше корбан чалган вакытта араларында бер бала булса да, бу рөхсәт ителә. Ләкин шушы өлешләргә мәйет исеменнән корбан өлешен катыштырсак, бу шөбһәле. Моны эшләргә дөрес түгел булыр. Шулай ук корбан чалган вакытта, әлбәттә, бу корбаныбыз безнең өчен бер мөмкинлек, Аллаһ Субхану Тәаләнең ризалыгына ирешергә бер форсат. Корбан чалганнан соң шушы өлешләрне 3 өлешкә бүлеп, бер өлеше белән фәкыйрьләрне, бер өлешен кунакларны сыйлап өчен, бер өлешен үзебезнең гаиләбезне хөрмәтләр өчен куллансак, бик тә хәерле булыр. Аллаһ Субхану Тәаләнең ризалыгына ирешергә менә дигән бер мөмкинлек. Әмма дә ләкин үз гаиләңнең иткә мохтаҗлыгы бар икән, ит кирәк икән, фәкыйрь икәнсең, ул вакытта әлбәттә үзеңнең гаиләңә дә калдырырга мөмкин. Һәм шулай ук икенче якны да карарга кирәк. Ягъни мохтаҗлыгың булмаса, бай булсаң, тулысынча бөтен итне фәкыйрьләргә өлешсәң дә, туганнарыңа таратсаң да, анысы да кабул булыр. Чөнки бу вакытта без Аллаһ Тәаләнең әмерен үтәдек. Корбаныбызны үз исемебездән чалдык һәм калганын инде үз теләгебез белән башкара алабыз. Ягъни Аллаһ Субхану Тәалә әйтә, бу корбанның ите дә, тиресе дә миңа тимиди. Миңа бары тик сезнең тәкъвалыгыз, сезнең минем әмеремә буйсынуыгыз килеп җитә дип әйтә. Шуңа күрә итне нинди рәвештә кулланабыз, ансы әлбәттә үз карамагыбызда. Шулай ук корбан чалган вакытта без истә тотарга тиешле бер, ул да булса корбанны үзебез чалу. Ягъни ират кеше үзе корбанын чалды икән, бик тә хәерле, бик тә күркәм. Ләкин чала алмыйча башка мөселманга тапшырды икән, анысы да әлбәттә рөхсәт ителә. Корбанны чалган кешегә
Корбанны шалган өчен, итләрен тураган өчен хезмәт хакын акчалата бирсәк бик хәерле булыр. Ләкин шушы корбанның итен яисә тиресен хезмәт хакы иттереп бирергә дөрес булмас. Корбан шалган вакытта инде корбан шалучыга яисә корбанның иясенә түбәндәге дуганы укырга кирәк була. Аллаһумма инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллаһи раббил аламин ла шарика лах. Аллаһумма тaqabbal hadhihi al-udhiyata min fulan ibn fulan ва min fulanata binti fulan. Ягъни тәрҗемәсе шундый рәвештә булыр. Я Раббым, дөреслектә минем намазым һәм гыйбадәтләрем, тереклегем һәм үлемем барча галәмнәрнең хуҗасы Аллаһ Тәгалә өчен. Аның һичбер тиңдәше юк. Я Раббым, ошбу корбанны фәлән улыннан яки фәлән кызыннан кабул ит. Корбан шалачак кешеләргә, хаҗиларга охшар өчен Зөлхиҗҗә аеның башыннан корбан шалганга хәтле тырнак кисмичә, чәчләрен алдырмыйча тору шулай күркәм бер гамәл булып тора. Корбанлык өчен ак яки күк төстәге бөтен әгъзалары камил, сәламәт, зур мөгезле, текә, хәерлерәк санала. Тилергән, каршаңгы, мөгезе тумыштан булмаган яисә пештерелгән хайван да корбанга китерелергә рөхсәт ителә. Ләкин зәгыйф, авырган, үзе йөрмәслек хәлдә булган хайваннарны корбанга китергә дөрес булмас. Ягъни жәлләмичә хәерле корбанны сайларга кирәк булыр. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы корбан көннәрендә, шушы бәйрәм көннәрендә Раббыбызның әмрен үтәп, аның ризалыгына ирешергә һәммәбезгә дә насыйп итсен. Корбаннарыбыз кабул булсын, бәйрәмнәребез мөбарәк булсын.